Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыбадуллина. Россияда эшмәкәрләр көнен билгеләп үттеләр. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов республика бизнес вәкилләрен һөнәри бәйрәмнәр белән котлады. Президентның эшмәкәрләр белән очрашуы булды. Чарада эшкуарларны борчыган актуаль проблемалар, аларны хәл итү, көнбатыш санкцияләре шартларында ярдәмнең яңа чаралары турында фикер алыштылар. Татарстанда хәзер кече һәм урта бизнеста 800 меңгә якын кеше эшли. Республика президентына яңа перспектив проектларны күрсәттеләр. Рөстәм Миннеханов барлык бизнес берләшмәләргә дә ярдәм итәргә вәгъдә бирде. Быел Татарстан аграриялары дәүләттән 13 миллиард сумнан артык акча ала. Ул нигездә кече хуҗалыкларны үстерүгә тотыла. Бу хакта Ширмешәндә авылның эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәсендә сөйләштеләр. Республиканың иң яхшы 100 фермеры, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, авыл җирлекләре башлыклары, авыл хуҗалыгы кооперативлары рәисләре конкурсына да йомбак ясалды. Җиңүчеләр бүләкләр һәм акчалата премияләр алды. Көнчыгышындагы 10 районыннан килгән катнашучылар җирле тәҗрибә белән уртаклашты. Ширмешән авыл хуҗалыгы кооперативы 5 ел элек республика грантын алган. Хәзер ул заманча сугым цехы булган ярым фабрикатлар җитештерүче куәтле предприятие. Секцияләрдә улларның агымдагы һәм шактый катлаулы проблемалары турында җентекләп фикер алыштылар. Республика элеккечә сөт саву буенча илдә алда бара, бәрәңге, терлек һәм кош ите җитештерү буенча 2нче урында тора. Авылларга ярдәм итү мәсьәләсе президентның даими контролендә тора. Көнбатыш санкцияләре шартларында да төрле программалар нәтиҗәле эшли. Ул программаларның үтәрлек кызыксынган кешесен табып, шул программаларын тормышка ашырырга. Алар бик күп. Безгә Татарстаныбызда авыл җирендә яшәүче, хезмәт итүче халкыбыз, күп милләтле халкыбыз, һәрберсе дә бик тә кыйммәтле. Аларның хезмәтенә бәя биреп, киләчәктә дә ярдәм итеп, матур гына иттереп яшәргә максатлар тудырырга. Тукай районында суд приставлары үй туен бәйрәм итте. Федераль хезмәтнең район бүлеге яңа бинага күчте. Тантаналы чара башкарма комитет җитәкчесе Айрат Хабибуллин, прокурор Айрат Галимәрдәнов һәм хокук саклау оешмасы вәкилләре катнашында узды. Эш кабинетлары суд приставлары эшенә кагылышлы хезмәтне алып бару өчен үзенчәлекләрен исәпкә алып җиһазландырылган. Әйтик, металл эзләгеч детектор, турникет, бармак эзләре буенча ачылучы йозаклар суд приставлары өчен аеруча әһәмиятле. Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан әзерләнгән сәхифәбезне дәвам итәргә булдык. Алга таба да Татарстандагы дини вазгыять белән таныштырып барыбыз. Бүгенгә юбилей чараларын искә төшерү өчен сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләребез. Мөселман өммәте көтеп алган бәйрәмнәргә баймай ае үтеп тә китте. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулды. 922 елда булган бу тарихи вакыйганың бөек юбилеена әзерлек берничә ел элек башланып, төрле чаралар һәм башлангычлар рәвешендә билгеләнеп килде. 21 майда борынгы Болгар шәһәрендә күптән көтеп алынган тантанасы булып узды. Тантана истәлек билгесе каршында мәйданда башланып китте. Әйтерсең лә 1100 ел элек булган тарихи вакыйгалар. Җирләр кышын оппак карга төренә. Бәйрәмнең сәламләү өлешендә рәсми кунаклар сүз алды. Россия президенты Владимир Путин, Россия премьер-министры Михаил Мишустин һәм Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоган исеменнән Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан котлау телеграммалары да укылды. Рөстәм Миннеханов ассызыклаганча 1100 ел Татарстан, Россия һәм бөтен дөнья мөселманнары өчен дә әһәмиятле вакыйга. Президент Россиянең баш мөфтие Тәлгать Таҗетдингә аерым олы рәхмәтен җиткерде. Чөнки хәзрәт беренчеләрдән булып Булгарның изге җирендә ел саен мөселманнар җыеннарын үткәрә башлады. Шулай ук Рөстәм Миннеханов Минтимер Шәймиевкә һәм Яңарыш фондына ислам изге урыннарын торгызу буенча зур эшләре өчен рәхмәт белдерде. Тотынсак бит булдырабыз.
Менә бу елларда шушылай иттереп, әле бу җыелагына җыелу булса, үзе бер зур вакыйга булыр иде. Шул ук вакытта бит әле бу көннәрдә менә 3 көн инде ислам дәүләтләре белән дөнья буенча әле экономика буенча, сәясәт буенча алар белән очрашып бит сөйләшәбез. Дөресен әйткәндә, президентыбыз анда кунакка барган кебек түгел, кунакка барган зур кунак килгән кебек итеп каршы алалар, күпме конкрет эшләр эшләнә. Чөнки Россиянең дөнья күләмендә ислам динен инде шушылай иттереп алга җибәрү ул зур көндәлек эш. Изге Болгар җыены үткән тарихи тыюлык мәйданчыгында бәйрәмгә килүчеләр игътибарын җәлеп иткән тагын бер байчыганак Татарстан мөфтияте күргәзмәсе. Казанда яңа Җәмигъ мәчетенә истәлекле таш салынды. Беренче тапкыр мәчет төзелеше турында 2018 елда игълан ителгән иде. Җәмигъ мәчете шәһәрнең теләсә кайсы почмагыннан күренсен өчен Казансу яры сайланган. Истәлек ташыннан җәймәне төшерү хокукы яшь буынга ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе шәкертләренә бирелде. Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ. Әлеге рәсми чара мәртәбәле кунаклар катнашында узды. Тантананы сәламләү сүзләре белән Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснуллин ачып җибәрде. Ул үз чыгышында билгеләп үткәнчә, без илебезгә карата тышкы сәяси басымның катлаулы шартларында очрашабыз, әмма безнең халык бердәмлеге җәмгыятебезне берләштерә дип белдерде. Аллаһумма раббана ла тузигh кулубана бa'да ин һадайтана. Яңа Җәмигъ мәчетен төзү эшендә теләгән һәркем катнаша ала. Изгелек хәйрия фонды аша үз өлешеңне кертергә мөмкин. Әлегә Җәмигъ мәчетенең иң яхшы проектына халыкара конкурс бара. Милли тормыш һәм дин бөтен Россия татар дин әһелләре форумы быел 12нче тапкыр узды. Анда истәлекле елга туры китереп 1100 делегат катнашты. Бүгенге шартларда дин милләтне саклаучы факторларның берсе. Шунысы куанычлы, соңгы вакытта мәчетләрдә туган телне өйрәнү, дини әдәбиятыбызны кайтару буенча эш көчәйде. Татар зиялылары һәм гади халык вәкилләре уртак илгә намус белән хезмәт итеп, илне дошманнардан саклауда, сәясәткә, җәмгыять тормышында уңай йогынты ясадылар. Форумда чыгыш ясаучылар татар милләтен саклап калу өчен тәкъдимнәрен җиткерде, фикерләрен белдерде. Бәйрәм үтте дип, әлбәттә, ислам вазгыяте белән бәйге эшләр тукталмый. Юбилей уңаеннан оештырылган чаралар ел буе дәвам итә. Шушының белән бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйм. Җомга көне мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ғабдулла Кариев исемендәге еш тамашачылар театры Тимур һәм комета дип исемләнгән премьера тәкъдим итә. Спектакль Бердәм Россия партиясының театр балаларга федераль проект кысаларында Россия Федерациясе хөкүмәте гранты ярдәмендә сәхнәләштерелде. Тамга лабораториясе аша таныш булган Мәскәүдән режиссер Тимур Шәрәфетдинов, рәссам Юлия Ветрова, хореограф Анна Демидова белән берлектә эшләнә торган спектакль. Әсәрнең авторы Полина Каратыч «Маленькая ремарка» конкурсында әлеге пьеса белән җиңү яулый. Әсәрнең бер өлеше шигъри формада язылган, икенче өлеше прозага күчеп китә. Тәрҗемә иткәндә әсәргә Татарстанның милли колориты, әйтемнәр, халыкчан гыйбарәләр кертелә. Хәзерге мәгълүмат агымында кешеләргә, бигрәк тә балаларга тормыш нечкәлекләрен тыйымлау катлаулы. Җәмгыять ничек тә үз кануннарына буйсындырырга тырыша. Пьесаның төп герое Тимурның бердән-бер теләге үз җырын башкару. Шул теләкне чынга ашырганда нинди хәлләргә юлыкканы турында әлеге спектакльне карап белеп була. Игътибар итәбез баланс сакларга. Мәсәлән, үзебезнең милли классиканы да гәүдәләндерәсебез килә. Шул ук вакытта ниндидер дөнья классикасында булган әсәрләргә дә басым ясарга тырышабыз. Һәм билгеле инде бүгенге балалар белән хәзерге заман драматургиясе нинди телдә сөйләшә, шуңа игътибар итәбез. Ул әсәрдә бирелгән Вадик, ул безнең шуны матур гына иттереп, үзебезнең милли җирлеккә борылыш алды һәм ул Тимур булып әверелде. Аны режиссер Тимур Шәрәфетдинов куя һәм без исемен сайлаганда бик күп исемнәрне сайлап чыктык. Бүгенге балалар, малайлар арасында нинди исемнәр популяр һәм тукталырга булдык Тимур исеменә. Тимур каршы килмәде.
Соңғы көннәрдә суытып җибәрү кеше организмында витаминнарга мохтаҗлык тудыра. Моны файдалы диңгез ризыклары аша хәл итәргә мөмкин. Витаминлы табигый хәзинә Олимп сәүдә үзәгендә тәкъдим ителә. Камчатканың иң мәшһүр балык ризыклары А, Е, омега-3 витаминнары, файдалы май кислоталары сәламәтлек өчен табигый хәзинә. Сайлау мөмкинлеге 30-дан артык, саклау шартлары сыйфатлы. Беринг һәм Охот диңгезләреннән тотылган балык табигый йомычкалар кулланып ыслана. Сату бәясенең узган елгыдан аермасы аз. Әни балык ярата, ул Камчатка якларыннан чабыча алырга кушкан иде. Балык ашарга кирәк, ул бик файдалы. Тагын бер файдалы витаминнар чыганагы уылдык. Нибары бер чәй кашыгы кирәкле микроэлементларның тәүлек запасы. Камчатканың мәшһүр балык ризыклары 29 майга кадәр Казанның Олимп сәүдә үзәгендә авыз итеп карарга мөмкин. Татарстан дәүләт телевидениесе татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә үз халкының киләчәге өчен фидакар хезмәт иткән, халкы өчен хәтта гомерләрен дә аямаган затлар турында фильмнар әзерли. Бүген хәерле көн Татарстан тапшыруында Мари халкының бөек шәхесе, Мари әдәбиятыннан нигез салучы, шагыйрь, язучы, драматург, киң кырлы талант иясе Сергей Чавайнның фаҗигале тормышын, иҗатын чагылдырган фильм эфирга чыга. Бездән аерылмагыз. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.